Сәлам, дуслар! Сәлам. Дуслар, бүген безнең нәрсә ясавыбызны сез минем табышмагымнан белерсез. Әйдәгез, мин әйтәм, ә сез һәм син, Әлфия апа, җавабын табарга тырышыгыз. Үзе түгәрәк, урыны түрдәрәк, эше тулы күзәнәк. Әшкелтем аның тәме, һәр ризык белән тәмле. Мин беләм. Беләсеңме, Әлфия апа? Әйдә. Әйт әле. Ул ипи. Чыннан да, дуслар, ул ипи. Ә без бүген ипинең башлангычын, менә шундый матур бодай башагын ясарбыз. Башладык. Дуслар, бу рәсемне ясар өчен безгә гади карандаш һәм төсле карандашлар, җилем карандаш, кара маркер, сызгыч, кайчы, сары төстәге төсле кәгазь һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек гади карандаш ярдәмендә рәсемнең контурын билгелибез. Хәзер рәсемнең контурын маркер белән йөртеп чыгабыз. Башакның эчке өлешен Әлфия апа кара маркер ярдәмендә буяп та куйды. Ул башакны бер бөтен итеп күрсәтергә ярдәм итәчәк. Рәсемнең контуры әзер, без фонны буяуга керешәбез. Сары карандаш алып, кечкенә башакларны буяп куябыз. Яшел төс белән бодайның сабакларын да буяп куябыз. Дуслар, рәсемнең фоны әзер, ә хәзер әйдәгез ипи турында матур видео карап китик. Ипи кичкенә бөртектән башлана. Бер күмәч пешерү өчен 1200 бодай бөртеге кирәк. Ә менә нәни бөртек ипигә әйләнсен өчен җир, кояш һәм бик күп кешеләрнең тырышлыгы сорала. Яз көне кар эрегәч, кырларга зур-зур тракторларга утырып игенчеләр чыга. Алар җирне сөрә һәм чәчү эшләренә әзерли. Җир җылынгач, кырга махсус машиналар, чәчкечләр килә. Алар арыш, бодай бөртекләрен уңдырышлы туфракка чәчә. Хәзер инде табигать эшкә тотына. Җылы кояш нурлары туфракны җылыта, шифалы яңгыр дымландыра. Бираздан ырлыклар тишелеп чыга һәм кара туфракта ям-яшел үсентеләр күренә башлый. Алар үсә, башаклана. Җәй ахырында башаклар тула һәм алтын сары төскә керә. Хәзер инде аларны урып алырга вакыт. Иң кызу эш вакыты урак өсте җитә. Зур-зур комбайннарга утырып, комбайнчылар кырга чыга. Игеннәрне урып җыя һәм йөк машиналарына тутыра. Йөк машиналары уңышны амбарларга, киптергечләргә илтә. Анда игеннәрне кабыктан чистарталар, зурлыкларына карап аралыйлар. Чистартылган һәм киптерелгән орлыкларны элеваторда саклыйлар. Тик каты бөртекләрдән ипи пешереп булмый бит. Аларны вакларга, он рәвешенә китерергә кирәк. Шуңа күрә бөртекләрне тегермәнгә яисә махсус он тарту заводына алып киләләр. Әзер он ипи пешерү йортларына, фабрикаларга таратыла. Пешекчеләр оннан тәмле ипиләр, күмәчләр, печеньелар, кекслар пешерә. Тәмле, хуш исле ипине махсус машиналар кибетләргә тарата. Менә шундый икән ул беренче карашка гади һәм гадәти булып тоелган ипи. Дуслар, менә шундый тәмле генә түгел, ә бик файдалы да икән ул безнең ипиебез. Ә без рәсемебезгә кире кайтабыз һәм аның күләмле өлешен ясауга күчәбез. Моның өчен сары төстәге төсле кәгазьне алабыз һәм сызгыч ярдәмендә аны 3 сантиметрлы өлешләргә бүләбез. Хәзер инде алардан тасмалар кисәбез.
менә шундый 6 тасма килеп чыкты. Без аларны урталайга бөгәбез һәм кисәбез. Хәзер инде һәрбер өлешне шулай ук бөгәбез икегә һәм ян якларыннан менә шундый почмакларын кисеп алабыз. Без аларны хәзер алабыз һәм сызгыч ярдәмендә маркер белән менә шундый буй сызык ясап куябыз. Хәзер инде бу сары өлгеләрне безнең башакка ябыштырасы гына калды. Без өлгенең ян якларына, почмакларына җилем сылыйбыз һәм менә шундый формадагы безнең эшләнмә килеп чыга. Аны инде нигезгә ябыштырабыз. Дуслар, безнең рәсемебез, эшләнмәбез әзер. Хәзер без кара маркер ярдәмендә җитешсез якларын ясап бетерәбез. Төрле детальләр истибез. Һәм әкренләп шөгылебезне тәмамлыйбыз. Дуслар, менә шундый матур рәсем килеп чыкты. Ул күләмле аппликация. Без аның фонын маркер һәм төсле карандашлар, күләмле өлешен төсле кәгазь ярдәмендә ясадык.